Ошоларга эрдем үтүн узган жылдан бери алып барабыз инде. Башта менен ушулай носки бейледик. Биздин былтыр күбрәк бейлеушилер. 24 хатын-кыз, Зарина 25-си. Күп бейледик. Үркүш авылы биткенче, Орбаштан бирөө генә. Күп бейледик инде. Быел жей буяннар урамда сит көрдүк без, 21 сит көрдүк. Биздин шикли урышы булмады буга, урамда урышы. Көп юк бездә, шуңа күрә урамда оештырдык. Авылның 2 башында. Әле бер башына бардык, әле бер башына бардык. Носки бейләүдә шулай итәбез. Әле бышта оешып бейлибез, әле тыгышка барабыз. Менә шулай күңелле сөйләшеп утырабыз. Бик күп бейләшебез, менә Гүзәл күп бейләде. Былтыр бик күп бейләгән Гүзәл менә утыра. Гөлбизәләр инделәр. Күп бейләгән, алар сорында белмибез. Кәрим апа менә ул яшьтә, Фени апа ул яшьтә. Бер сүзсез бейлиләр. Менә калганнарга да бик зур рәхмәт. Ничек булдыралар, шулай бейлиләр инде. Башта 30-ны алып кайттым, аннары 10-ны, аннары яңадан менә Тазмиев Нуршил безгә 10 мең акча бирде дәген, аңа 32 йомгак алып кайттык. Менә авыл халкы да биргәли. Алып килеп бирәләр, язып барам бөтенсенекен дәген, аннары шул без 67 носки җибәрдек инде. 7-се балалар носки, 60-ы олылары. Олыларны кына инде базар носки тыктык иченә якатлап килсеннәр, җыл булсын дип. Барып җитә, Аллага шөкер. Әле без бит носкины бейләмибез, продукция белән дәген ярдәм иттек бик күп инде. Менә шу авыл халкы инде китереп торалар инде. Менә Нурзия утыра безнең бионасы белән. Менә бөтен нәрсәгә дәген. Акча дисә акча керә, носки бейләсәң носки, сит күргәсәң сит күргә йөгереп килә. Бөтен нәрсәгә актив катнашучы инде. Ну бөтенесе дә инде, бер генә ул гына түгел. Дөрес безнең яклар түгел, шәһәрдән инде бүген видео җибәрделәр. Волонтерларга бик зур рәхмәт дип язганнар. Мен әйтәм, бездә керәбез шул волонтерлар шутына дип, авыл группасына җибәрдем. Мин бит авыл группасына алып барам. Сине утырабыз инде. Аннан соң менә безнең Күкмарада яши Миннигөл апа. Фамилиясын белмим дә. Гузаирова Миннигөл апа. Ул менә үзе лично үзе поселка тутыра. Илназга тутырды безнең авылныкына, Нурсилгә тутырды. Өченчесен әйтмәде ул кемгә икәнен. 5кә тутырганчы тутырам әле. Миңа күңелем рәхәт ишен тутыргач ди. Ул анда инде тутырган носки да тыккан, сарымсагын да тыккан, кипкән гөлҗимешләр дә тыккан. Аңа бик зур рәхмәт. Менә үзе тутыра. Әгәр дә ул мине адрес сорамаган булса, без бер-беребезгә белмиш каладыр аның поселка тутырганын. Безнең Өркеш не бросай, своих не бросай дигән төркем бар инде. Анда язам, хәзер носки бейләүчеләрнекенә инде язам. Берегездә калмыйсыз, киләсез дим. Рәхмәт. Бер сүзсез тыңлыйлар. Менә бөтенесенә бик зур рәхмәт. Эш бар димиләр, күз күрми дип әйтмиләр, тырышалар. Шул 20 тирәсенә чыга инде ул. Әле Күкмарада 2 апа бәйли минем йомакланып киттеләр. Орбашта сеңлем апчып бирдем. Бәйлисеңме әйтәм? Син калмыйсың. Ул да бәйли. Менә яшьләргә ярып ярдәм итәбез дип йөрибез, инде савап булсын дип. Егетләребезнең аяклары, куллары туңмасын дип, әле бияләйләрдә бәйләгән печаткә узган ел. Ансында бәйләрбез әле Алла бирсә. Сау сәламәт булсыннар, аяклары, куллары туңмасын, исән-сау кайсыннар. Ятимнәр күп булмасын, инде ятимнәр булмасын, без ятим үстек. Бәйләп бетергәч сөенәбез инде, шәт иншалла ирешләр барып җитәр бүләкләребез дип. Үсте шул кадәр әйбәт халык яши безнең авылда. Кемгә ничек ярдәм итәргә белмибез без. Ярдәм сүзе чыкса, бөтенебез бер тавыштан риза инде без. Авылларыбыз, күршеләребез бик тыныч, бик әйбәт безнең авыл. Безнең әниләр сугыш вакытында ой яктысында бәйлиләр носкины. Хәзер без яп-яктыда утырабыз бит. Яп-яктыда утырып бәйлибез рәхәтләнеп. Бәйлибез, сөенә бәйлибез. Аякларына туңмасын, исән сауына булсыннар дип. Алар укып утырабыз инде носки бәйләгәндә. Өйдә әллә нәрсә эшебез юк бит. Шушны да эшләмәсәк, аннары әле күз күргәндә, аяк йөргәндә булышабыз.